Зәңгәр кит. Зәңгәр кит җир йөзендәге иң зур хайван. Әйе, ул балык түгел. Ә балаларын сөт белән имезеп үстерә торган су хайваны. Китнең саңаклары юк. Ул баш түбәсендәге кечкенә тишекләр ярдәмендә сулый. 40 минут буе су астында йөзә ала. Су өстенә чыккач, үпкәләреннән су парын өреп чыгара. Бу вакытта без аның башыннан фонтан атылганын күрәбез. Зәңгәр кит бик зур һәм авыр хайван. Аның авырлыгы 180 мең килограмм. Бу бик күп. Ул коры җир өстендәге иң зур хайваннан, Африка филеннән хәтта 25 тапкыр зуррак. Шундый зур булса да, зәңгәр кит эре балыкларны һәм зур су хайваннарын ашамый. Ә судагы вак балыклар, креветкалар крил белән туклана. Аларны су белән бергә авызына каба да, аннары суны кире чыгара. Ә крилне юта. Көненә 40 миллион крил ашый. Ана кит 2-3 елга бер тапкыр бала таба. Әнисенең эчендә бәбие 12 ай яши. Туганда аның авырлыгы 6,5 тонна була. Бу 7 җиңел машина авырлыгы кадәр. Мондый зур авырлыктагы бәби көненә 500 литр сөт эчә. Зәңгәр кит бик озак яши. Дөньядагы иң карт китка 110 яшь. Бу су хайваннарын Төньяк Боз океаныннан кала барлык океаннарда очратырга мөмкин.